Алдагы кутлау сәламен без Кабат зор чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен әлеге авылда гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Тимер Булатова Гүзәл Равил кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мансур, улы Нур Мөхәммәд, кызы Мәдинә, кайнатасы Сәмәд, кайнанасы Рәшидә, әнисе Хадиша үзенең гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 28 ел элек авылыбызның иң гүзәл чәчкәсе, сөекле тормыш иптәшем, бары 17 яшендә миңа гомерлеккә сөйгән яр булырга вәгъдә биреп, гаиләбезне кордык. Бик яшь булуына карамастан, сөекле тормыш иптәшемнең тырышлыгына һәм сабыр, тыйнак булуына хайран гына калырлык иде. Бәхетебез булып татлы балаларыбыз, улыбыз һәм кызыбыз туды. Алтыным минем аларны да яратып, назлап, акыллы кешеләр буларак тәрбияләп үстерде. Ул шуны нидә була алды дисәм, сүзләрем хак булыр. Тормышта сынаулар безне күпләп әйдәп бардылар, ләкин бергә булганга барысын да җиңә алып яшәдек. Син гомере буе алтыным минем таянышым, җан юлдашым булдың. Йомшак күңелең, аңлаучан йөрәгең, ягымлы йөзең һәр вакыт мине сокландырып тора. Алтыным, күз нурым, ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен һаман үзгәрми яшисең. Әле яңа гына күрешкән чактагыдай матур, җитез һәм төз дә син. Йөрәгемнең олы өлешен сиңа булган хисләр биләп алган. Шуларның беренчесе хөрмәт булса, икенчесе җылы мәхәббәт. Юбилееңдә бу хисләрнең югалмый яшәвен телим. Барлы канат кагып, алда да балаларыбызга сөенешеп матур гомер кичерик. Мин синең белән бергә картлык илендә дә бәхет чигәсем килә. Юбилейларың әле тагын бик күп килсен, бәхетле һәм яраткан кешем була күр. Иң сөеклем, иң якыным, иң гүзәл кешем минем. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Тормышыңның көндәлеген ачып куй курыкмыйча, 45-ңне лаеклы каршы ал уйланмыйча. Гомереңне бигрәк матур атлап килдең юлларын. Кулларымда булсын һәрчак синең җылы кулларың. Мәхәббәтем юбилейга төрәм җылы бәйләмгә. Шатланышып җыелыштык күркәм булган бәйрәмгә. Бар якыннар янәшәңдә, тагын ни кирәк булсын? Тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган булсын. Гаиләгә килеп төшкәч тә, яшь булуына карамастан, без киленем белән бик тиз уртак тел табып, үз кызым сыман кабул итеп, тату яшибез дип дәвам итә хатны Рәшидә апа. Бергә яшәгәнгә без аның аеруча кадерен беләбез. Телеңне йотарлык тәмле ризыкларын пешереп, гаиләсендә безне дә сыйлап яши. Өстәвенә аның ачык шат йөзе гомере буе кунаклар каршы алырга да оста. Бер генә дә ул ардым дими. Нинди эшне куштың, шуны җиренә җиткереп эшли. 14 ел инде тимер юлында хезмәт итә. Хезмәттәшләре арасында да ул абруй һәм хөрмәт казанган шәхес. Татлы оныкларымны да ул, олыларны хөрмәтләп, кешене кеше итеп күреп яшәргә өйрәтте. Улыбыз инде инженер булып хезмәт итә, ә сандугачыбыз, кызыбыз экономика факультетында, югары уку йортында белем ала. Кадерләнкәебез, сиңа бүген аеруча олы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ахталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу, озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис иттек. Әниебезнең юбилее, ул бит безнең фәрештә. Хәер фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле бер минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен. Балаларым дип ахталып куйдың булган бар көчен. Сиңа теләк матур картлык, озын-озак гомерләр. Балаларың сине котлап мәхәббәтен бирерләр. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүрәккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Гүзәл Равиловна, якыннарыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагыла. Тагын да бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җыр да сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз.
bülekler alıp geledik mol itip, Moңayma ömür uza dip yaşasın oynap gülüp. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Yıl kilede jite ol tuğan günü digen beyrem, sağlığını bäxtini birsin siňa Tegalem. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Barda tili izgi matur tilekler, kabul bulsun şınığa aşsın ihlas eytilgen sözler. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Tuğan kündägi tileklerini uyup sol seni ko'nglinge, yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe. Yaşa motor bul bäxtli şol tilegim özüňe.